Полиция кыш бабай акциясына безнең район бүлеге елда кушыла. 28 декабрь көнне Мөслим, Котмыш, Соловуз, Мухан, Михайловка авылларында борлыгы 7 гаиләдә булып 16 балага күчтәнәч пакетлары өләштеләр. Шушы акция вакытында без инде менә кыш бабай кар кызы булып киенеп, социаль яктан мохтаҗ булган гаиләләргә йөреп, балаларны сөендереп, күчтәнәчләр, бүләкләр тапшырабыз инде шушы гаиләләргә инде. Участок уполномоченныйлары һәм бәлиг булмаганнар белән эшләү бүлеге хезмәткәрләре кыш бабай һәм кар кызы киемнәрен киеп, авыр гаиләләргә барды. Погонлы кыш бабай һәм кар кызына җырлар да җырлады, шигырьләр дә сөйләде нәниләр. Килеп кырдык шулай. Төрле кызык сүзләр әйтеп, беләгеләшеп чыкты. Ана шулай итеп барды. Лишәп итеп бий башлады, беймәскә ягында безнең апалышында. Һәр елны без яңа елны билгелибез, инде каршылабыз, көтеп алабыз, сөенеп каршылабыз, өстәлләр әзерлибез, кунаклар җыябыз, туганнар белән очрашабыз. Һәм шушы яңа елда инде теләкләр телибез, бөтенебез исән сау булыйк, яхшыга гына укыйк, оныкларым яхшыга гына укысыннар, илебез тыныч булсын. Гаилә җылысы һәркемгә дә тигез бүленсен иде. Көтеп алган яңа ел бәйрәме һәр сабыйга чиксез сөенечләр генә алып килсен. Лилия Шәймиева, Динар Менхаҗев, Мөслим телевидениесе.